Яңалыклар чыгарылыш үзешен башлап җибәрдем. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Күп балалы гаиләләр җир көтәм, шәһәрдәшләр йортларын кайсы авылда төзер. Алкогольгә каршы көрәш, төнге коры законны Чаллыда кем боза? Чаллы сырхауханәсендә 200-дан артык кеше эвакуацияләнде. Сәбәбе нидә? Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре яңа шәһәрдә төтен баскан 9-нчы сырхауханәдән 224 кешене эвакуацияләгән. Аларның 150-се сырхауханәгә килүчеләр, 74-те персонал. Урынга 10-га янгын сөндерү техникасы килгән. Ачыкланганча, подвалда электр үткәргечләрдәге кыска ялганыш аркасында бинага төтен таралган, ут чыкмаган. Поликлиникага бара идем, вахтерша бер мужик сөйләп тора пожар турында, менә угылда дип пожар булды. Беләм. Ленче тапкыр әйттеләр инде ул турыда ишеттек. Беләм диде, ремонт вакытында бөтен булырга мөмкин инде. Ничего я не видел, там дым только шел. Была эвакуация, запах чувствуется, но самого пожара я не видела. Күп балалы гаиләләргә җирләрне калмаш һәм түбән сугысы авылларына бирәчәкләре бүген 3000-гә якын гаиләне җир участоклары белән тәэмин итәргә кирәк. Күп балалы гаиләләр төзелеш эшләрен башласын өчен 270 гектар мәйдан таләп ителә. Шәһәрдә мондый җир кишәрлекләре юк, шул сәбәпле Тукай районы администрациясе белән сөйләшүләр алып барыла. При подборе земельных участков уделяется внимание таким факторам, как отсутствие охранных зон магистральных трубопроводов, зон затопления, скотомогильников. Перевод земель из категории сельскохозяйственного назначения в категорию земель населенных пунктов – это длительная процедура. Россиянең сәламәтлек саклау министрлыгы ял көннәрендә спиртлы эчемлекләр сатуны тыярга тели. Бу халыкта сәламәт яшәү рәвешен формалаштыру стратегиясенә кертелер өчен тәкъдим ителде. Закон проекты әлегә әзер түгел. Чаллыда исә алкогольне ял көннәрендә генә түгел, тыелган вакытта төнлә дә саталар. Вы так всегда продаете пиво, да? Вы знаете, что после 22 нельзя продавать пиво? Конечно. А почему продали тогда? Почему продали? Почему у вас не закрыто еще? АТС илле тукталышындагы кибет полиция хезмәткәрләренә яхшы таныш. Бирдә сатучыларга карата берничә беркетмә төзелгән. Әмма шуңа да карамастан закон бозуны дәвам итәләр. Тикшерүчеләрдә шик тумасын өчен чек та бирмиләр. Вот мы каждый день проверять сейчас будем. Гадәттә төнлә алкогольне тукталыш яннарындагы кечкенә кибетләрдә саталар. Закон бозучылар сыра сатылучы барларда да бар. Закон буенча бина эчендә алкогольне куллану ярый, әмма бинадан алып чыгарга рөхсәт ителми. Кибет бар хуҗалары моның белән яхшы таныш, шуңа күрә төрле хәйләләр куллана. Я продал, но не закручивал. Во-первых, помещение позволяет. Что позволяет? Помещение позволяет и Продавать после 10. я не продавал, поставил, девушка сама закрутила его. Сатучы хәтта сатып алучы кыздан документ та сорамады. Ей же вообще лет 16 выглядит. Паспорт спрашивали. Тыелган вакытта алкоголь сатучыларга карата беркетмә төзелде. Хәзер алар штраф түләргә тиеш. Административным кодексом Российской Федерации предусмотрено до 4000 штраф в отношении должностных лиц и на продавцов до 2000 рублей. При выявлении продажи пива несовершеннолетним штрафные санкции предусмотрено от 30 тысяч до 80 тысяч. Кабаттан закон бозсалар штраф күләме дә артыграк. Иң кырыс җәза эшмәкәрне алкоголь сатуны рөхсәт итүче лицензиядан да мәхрүм итә. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Җылылык шелтәрләрен төзекләндерү дәвам итә. 15 сентябрьгә шәһәрдә җылылык бирергә 100%-га әзер булачаклар. Исегезгә төшерәм, әгәр фатирда 5 тәүлек буе һава температурасы +8 градус һәм аңардан да түбәнрәк булса, җылылык бирелә. Әлегә гидравлик сынауларның 4-нче соңгы этабын үтәсе бары. 8 августтан 22 августка кадәр Чаллының кайбер фатирларында кайнар су булмаячак. Мисал өчен, 50-51, 63, 65 комплекстагы барлык йортларда да су җылытып юынырга туры киләчәк. Өлешчә 2-нче, 3-нче или 4-нче комплексларда яшәүчеләрдә 2 атнага кайнар сусыз торачак. Бүген тикшерү комитетының Чаллы бүлеге җитәкчесе Марат Галиханов эшеннән китте. Аны Киров өлкәсенә күчерделәр. Исегезгә төшерәм, Марат Галиханов Чаллы бүлеген 4 ел элек җитәкләде. Моңа кадәр Чистай һәм Түбән Кама шәһәрләрендә эшләгән. 2009 елда Марат Галиханов республикада иң яхшы тикшерүче дип танылды. Эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә Наил Мәхдиев аңа рәхмәт сүзләре җиткерде. За профессионализм, выполнение особо сложных и важных задач и достижение высоких результатов в служебной деятельности благодарность мэра города объявляется подполковнику юстиции Галиханову Марату Файзурахмановичу.
4-6 август Алабуғада 10-шы бүтін Россия спас ярминкесі һәм қыңғырау шыңы фестивалі узашақ. Ярминкенің тантаналы ошу 4 августта түш вақытында белгіленген. Мұға қадар спас соборы һәм Шишкин буалары территориясында қыңғырау шыңы шығышлары башланашақ һәм ярминке тәқдим етілешек. Ұсталар шәһәр шегінде елдағы шәм декоратив қоланма сәңғат һәм халық һөнәршілік товарлары сатылашақ. Биредә шал ұсталар да өзлерінің қол ішлерін тәқдим етешек. Пилот Дмитрий Сотников жетекшілігіндегі КамАЗ-мастер командасы экипажы Ефек юлы ралли рейдында йük машиналары зачетында жеңу яулады. Бұл оқиға күшлі яңғырлар орқасында узышының Қытайдағы соңғы мақсус участығы түшіріп қалдырылғаннан соң болған. Искәртіп өтейік, 13-ші тапта Сотников команда бойынша өз партнерларын Антон Шибалов һәм Ойрат Мәрдиевні узып, йük машиналары орасында бірінші болып финишқа келді. Сотниковның тамамлану этабы алдынан юңақлауы көрсеткіші 43 сағат 45 минут һәм 38 секундны тәшкил етті. Йük машиналары зачетында екінші орынны шулай КамАЗ-мастер экипажы яулады. Күміш Антон Шибалов һәм оның иптәшләренә, Бақыр Ойрат Мәрдиев һәм оның экипажын әлекті. Хотелось бы в этот день, наш триумфальный день, в первую очередь поблагодарить всех тех, кто был все это время с нами, начиная с подготовки машин. Это наш родной завод, наш КамАЗ. Это также все болельщики, которые болеют за команду. Огромное всем спасибо. И все мы участвуем в этом результате, все мы ему очень рады. Uyuşturушылар келесі елда Ефек юлының маршруты үзгәреу турында хәбәр итте. Узышчылар киресенчә Синайдан Мәскәүгә таба хәрәкәт итәчәк. Әлегә исә КамАЗ-мастер командасы шаулыга юл тота. Җиңүчеләрне бүгін төнлә Вигеш аэропортында каршы алалар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Озын һәм кыска заманча туннар чәшке һәм мутоннан. Баш киемнәре төрләрен санап бетергесез күңелең ниндине теле шунысын сайлап ал. Бәяләре кулай, барлык үлчәмнәр дә бар. КамАЗ мәдәният йортында Тун базары дип исемләнгән ярминке ачылды. У нас представлены шубы 6 элитных фабрик Пятигорска. Все модели шьются из высококачественного сырья. Есть эконом-варианты, есть средние категории, есть высшие категории. Нужно знать, что именно вы хотите. Если вы не знаете, мы вам в этом поможем. Туннар сыйфаты өчен борчыласы юк. Пятигорский инде күптәннән Россиядагы әйдәп баручы мех фабрикаларыннан исәпләнә. Сатып алучылар өчен төрле ташламалар, кичектереп түләү мөмкинлеге каралган. Пенсионерлар өчен дә төрле акциялар бар. Я уже приобретала здесь несколько лет назад шубу. И вот сейчас я пришла примерить уже новую модель шубы, шапку. Я уже, можно сказать, приобрела. Здесь выбор огромный на все капризы и возрасты. Әле һаманда күңелегезгә ошаган тун таба алмыйсызмы? Туннар ярминкәсенә ашыгыгыз. Күргәзмә 25 июльдән 30 кадәр КамАЗ мәдәният йортында эшләячәк. Сатучылар шәһәрдәшләренә иртәнге 9-дан кичке 7-гә кадәр көтеп кала. Мало не покажется. Даем реальные скидки до 40% на бытовую электронику и мебель. Корпорация «Центр и Селдом». Все как для своих. Какой выбрать ресторан? Где заказать дешевое такси? Звони на 09 с домашнего телефона или с мобильного набирай 0752. А теперь еще и электронная карта Республики Татарстан по товарам и услугам на сайте es09.ru.